Корпоративларда эшлим. Мин бит инде җырлыйм гына түгел, алып та барам. Шуңа күрә Татарстанда берничә корпоративны алып барам да җырлыйм. Һәм Мәскәүдә әле минем бер эшем бар. Һәм инде яңа елның үзен мин Санкт-Петербург татарлары белән каршы алачакмын. Алар мине чакырдылар, алар белән бергәләшеп, менә әлбәттә мин алып барачакмын, җырлаячакмын. Мәскәүгә киткәч инде Татарстанда әзрәк эшли башладым. Мәскәүдә ничек бар һаман да шулай баралар, туйлар да, бәйрәмнәр дә, гел татарлар гына эшли торган организациялар юк диярлек була, бар бер филиаллар, ләкин алар зурлап татар артистларын чакырып, алай яңа елны мәсәлән уздырмыйлар. Шуңа күрә әлбәттә сизелә бәяләрдә дә сизелә инде. Яңа елда чыгыш ясыйбыз, безнең инде. Корпоративлар килмәдеме? Юк, күстимәсен, барысы безнең инде. Безнең менә хәзерге бүгенге көннән февральнең 20-нче һәр көнебез расписание. Яңа ел корпоративларда катнашачаксыңмы? Катнашам әлегә бу елга әллә кризис, әллә нәрсә, аның хәле күптеге дип әйтә алмыйм. Корпоративларда Сизелә кризис. Сизелә. Быел сизелә. Гади кеше сине икән, компаниялар чакыра. Юк, мине төрле кеше чакыра. Мин бер качлайган, мине авыл өенә чакыралар икән, мин анда да барып җырлаганым бар, анда да эшләгәнем бар. Эш юк, кризис дип ятырга кирәк түгел. Ансалмашылды. Экономикада актив яшәргә кирәк. Бәян күп торасыз корпоративларда. Менә беләсезме, төрлечә йөри. Мин сөйләшкәндә булай дим. Сезнең күпме возможностьгыз бар. Ну, 5000 дисәләр бит инде барыбер мин әйтәм, ну, теге группа белән килеп, мин бит инде нәрсә түлмим 5000-нән. Бар, үзегез әйтмәш итат нефть Таныкалар әйме, анда 100 меңне дә сарарга була, 120 меңне дә сарарга була, 150 меңне дә сарарга була. Бар, инвалид бәйрәмнәре, анда бит без бөтенләй алмыйбыз, бар. Ятим балалар туйлар, безнең булганы бар. Диге әтисәнисе юк, мине яраталар, акчалар юк. Мин килеп болай да җырлап киткәнем бар. Шуңа күрә, ну барсын җырлап торып булмый. Булай инде вакыт булганда берсен бер обижайтырга тырышмыйсың инде. Шуңа күрә төрле чаклар була. 25-тән югарыга китә инде. Төрле чаклар була. Андан аның кызык беләсең нәрсә? Теге турысын әйтим әле. Байлар чакыраймы? Анда әйтмим инде. Генераль директорлар байлар чакыра, алар бит кебек милый саный башлый. Менә ул кеше чакыра, үзенең сыйрын сата түли инде. Только Фердус булсын, только аның командасын яратам дип. Менә адуши әле алар сыйлап, мынчалар кертеп. Корпоративларда чакырга җирләргә барабыз. Бармысы чакырулар? Кризис тәэсир итә. Быелгы вакытта, дөресен әйтәм, быел беренчедән безнең Россия президенты ботларны кысып куйды. Бюджет акчаларын сарыф итмәскә, бәлки барында ни булгандыр, тәэсире булгандыр. Булды күп елларда унар җиргә чакырган булды, вакытлар булды декабрь аенда. Безнең чакырулар бар, Башкортстан якларына барасы бар безнең. Бар башында быел кимеде. Сизелде. Компанияларда бәйли, шәхси кешеләрдән. Монда компанияларда. Чөнки корпоративны күбрәк компаниялар уздыра.